Cemaat bugün 24 Mart 2026 yıl. Indi benim baytak izlep, наверное, video reportaj var. Şularның берсендә bu hazır күренеп торган станок турында сөйләгән идем инде мин. Bu станок үзегез беләсез, нәрсәдән тора? Станок үзе. Вот. Монда двигателе, монда оборотлар үзгәртә торган кнопкалары бар. Вот. Кнопка включения. Вот. Монда моның аккумуляторы бар. Аккумуляторы эшләгәндә бу аккумулятордан бу двигатель әйләнә. Әйләнә и станокны приводить итә. Бу эчтәге шнурны алып аккумуляторга тоташтырабыз. Bu indi benim şey дип әйтим инде. 5 кенә ел түгел инде күп эшләп килгән станок. Моның белән мин ничә дип әйтим микән инде бер 30-40 маятникның күчәрен тишеп имплант куйган булдым. Бүген сөйләсе сүзем станокны, менә бу кичкенә станокны мин үзем ясаган идем. Вот. Башка форматта күрсәтмәкче булам. Нинди форматта дисәгез, менә моны хәзер сул якка алып куям. Вот, сул якка кул астында тормасын өчен сезгә күрсәтсен өчен икенче станокны сөйләм бүген. Бу станокны мин хәзерге современный дименде бүгенге көнне бутылочный сверлоларга яраклаштырып эшләдем. Хәзер сөйләп китәм. Нәрсәләрен эшләгән идем бу станокның? Бу станок универсал станок. Бу станокта тишеп тә була. Менә күрәсез, әйбәтләп кенә күрсәтим әле. Менә монда сверло утыра. Бу втулканы үзем ясадым мин. Втулкага куелган шушындый сверло башындагы шикерле рубиновый камень. Шул кирәкле диаметрда 0,2 берәү минем бар, берәү 0,3. Монысы мәсәлән ничкәсе? Монысы калынрак. 0,3. Күрәсез, моның башында тора рубиновый камень. Втулкасын үзем станокта ясадым. Вот. И менә монда инде 0,2 тора. Күрәсез, монда чыга, нитәк күренә дип уйлыйм. Менә сверлосы 0,2. Моннан күрсәтсәм нирәк, юанрак булып күренә инде. Вот. Менә бу инде астагы өлеше осьны, маятникның осен күчәрен тишәргә мөмкинлек бирә торган сверлильный станок дип атала инде бу. Вот. Имплант куяр өчен күчәрне тишеп, аңа имплант куясың, аннан соң инде эшләр эшләнергә тиеш. Башка станокта шул куелган имплантның озынлыгын, юанлыгын кирәкле кадәр, мәсәлән, бер сәгатьтә ул 0,9 булырга может. Икенче сәгатьтә 0,14 булырга может миллиметров инде 0,14. Башкасында 0,7, особенно Павел бурыларда 0,7 дә була, 0,8 дә була. Шуның өчен менә билгеле бер тишек тишәсең, диаметрда 0,8 булганда 0,3-не кую кирәк тә түгел, 0,2 белән тишеп, аны менә шушы икенче менә бу әйберне куйсаң, бу станокның өстөрәтенә монда кичкенә тишекләре бар. Менә хәзер күрсәтәм. Бу кичкенә тишекләргә кирәкле диаметрны кертәсең. Вот, кертәсең. Алар төрле размерда. Бу револьверный күренеп тора менә монда. Менә бу нигә күрсәтсәм тишекләре күбрәк күренә, җайлырак. Ак кагазгә. Ак кагазда сезгә дә күренә дип уйлыйм. Вот, ак кагаз фондына менә луп аркылы карасаң, тагы яхшырак күренә. Вот, тишекләр. Бу тишекләргә
тишелгән, куелган имплантны кертәсең. Бу инде менә алыштырыла. Монда куела. Бу фиксаторны тыгып куясың. Әйләнеп җөрмәскә кысасың. И кирәкле озынлыкка кадәр кыскартасың. Кирәкле җуанлыкка кадәр шлифовать итәсең. Аннан соң бу икенче эш була. Аннан соң менә бу куелган тоже барабанный нигә приспособление дип әйтик инде җайлашмага. Икенче нине куясың. Üçüncü башкарыга куясың. Моның тоже канавкалары төрле, монда зуррак менә канавкалар. Монда әзрәк. Полифайл белән специально полировальный надфиль шикелле полифайл диләр инде әйберләр белән кирәкле диаметрга җиткереп полировать итәсең. Менә шуннан соң инде полировать ителгән имплант куелган маятник сәгатькә куела, тикшерелә, йөргән очракта бер дигән ремонт дип атала инде. Менә бу ике втулка ясалды. И менә бу маховик дип әйтим микән инде бу нәрсәне приводны эшләдем инде мин үземнең станокта. Бу привод менә булай йөри. И менә мондый станокка беркетеп куйсаң, менә шунда алып күрсәтим әле. Вот. Монысын аласың, монысын куясың, мәсәлән, и бу станок әйләндерә. Вот принципы шушындай. Бу станок ничек беркетелгән? Моннан карыйбыз. Бу станок менә монда 2 винтка гына беркетелгән. Аны кул белән күренә дип уйлыйм. Менә хәзер якынрак китерим әле. Вот. Бу астан 2 генә винтка беркетелгән, менә берәү, менә икәү. Кул белән бер аласың. Менә и бу станокны алып куеп, монысын куярга була. Бу тартма өстенә. Яңа двигатель дә кирәк булмый, яңа кнопкалар да кирәк булмый, включать итә торган. Ну, моның өчен мен инде бу станок универсал. Ни өчен бу станокның кадерле булуы да, миңа кыйммәтрәк булуы да нидә. Бу станокта 3 операцияны бер җыл эшләп була. 3 операцияны бер җыл эшләгәч, имплантны да тизрәк куеп була дигән сүз. И качественныйрак та эшләп була дип уйлыйм. Менә шундый хәлләр җәмәгать. Ну, бу эшне башкарыр өчен миңа әле тагын бер шушны коробка табырга кирәк. Вот. Моның астын тишәргә 2 тишеп резьба. Монда мәсәлән 3 мм-га, ягъни мәсәлән 3 мм-га 2 тишек тишеп, 2 винт эшләп, коробкасына урнаштырып, кичкенә микродвигатель табып, включательләр белән, приводлар белән мотор итеп эшләп куйган станокта үзем башта эшләп карасым килә. Бәлки инде әгәр дә кеше бик каты җалынып сораса, мин бу станокны бу бик сирәк эшләп торган универсал 3 төрле операция итеп торган станокны бәлкем сатып та җибәрермен. Ну, примерно бәясе 45 меңнән дә ким булмый инде бу станокның. 45 мең тирәсе. Бәлкем менә бу коробкага утыртып кичкенә микродвигатель куеп җибәрсәм эшләп, бәлкем бәясе кыйммәтрәк тә булыр. Ну, аның өчен әле мотор коробка табырга кирәк миңа. Двигатель кичкенә двигатель подбирать итәргә кирәк. Аннан соң оборотларны регулировать өчен кичкенә двигательне беркеткәч, менә мондай плата табырга туры килә. Бу плата оборотларны арттыра, киметә ала торган плата бу. Ансыз да эшләп була. Ну, ул булганда нирәк, җайлырак. Потому что бу универсаль станокта тишү дә була, шлифовать итү дә, полировать итү дә. Вот. Шуның өчен шушындай регулятор булу бу беренче станоктагы шикелле мөмкинлекләрне арттыра. Вот, хотя не обязательно. Менә шундый эшләр җәмәгать. Менә күрәсез, бу универсаль станокның, ну, нәрсә дип әйтим, менә
Хәзер сезгә алып та күрсәтим әле бу приспособлениясын. Монысын әзрәк тартам да. Вот. Менә сезгә бу стопорын алып торам, монысын бушатам. И менә күрәсез, бу приспособление чыкты дигән сүз. Менә бу приспособленияны булай куйым да, сезгә луп аркылы күрсәтим әле. Чокырларын, аның размерлары күренә торган канавкалары. Бу канавкаларның инде һәрберсенең үз размеры бар. Үз размеры. Вот самый кичкенәдән башланды. Менә бу яктан. Монда рядом самый зурысы. Бер круг бирсәң, как раз әкрен-әкрен зурая килә. Ну, полировать иткәндә дә сразу инде аны примерно чамасын беләсең, нинди диаметр икәнен. Куеп башта куеп карыйсың диаметр тишегенә. Аннан соң инде менә бу тишеккә аннан инде шлифовать итә башлыйсың. Әгәр полировать итә башлыйсың. Полировать иткәндә әгәр дә диаметры бик каты кичерергә кирәк булса, икенчесенә күчәсең, кичерәгенә. Менә бу шушындый приспособление. Вот, приспособление. Менә бу әйткән шлифовальный револьверный тишекле барабан приспособленияны куеп күрсәтәм тоже. Менә карагыз. Шулай ук тыгып куела, матур гына итеп беркетелә и кирәк булса инде фиксатор куярга була. Фиксатор ни өчен кирәк? Ул просто куйганда, башта куйганда билгеле бер тишекне табыр өчен. Аннан соң моны кысып куйгач инде аның кирәге бик юк. Вот шуның өчен мин инде бердә артык аңа игътибар итмим, үзем эшләгәндә куям. Монда савасынысын карыйм, тишеккә утырткач маятникны. Вот. И шуның белән эшне башлыйм әкрен генә. Вот. Бусы инде менә күрсәткәнчә икенче операция ясаганда кирәк була тишек тишеп имплантны урнаштыргач билгеле бер озынлыкка башын. Моның арасы күп. Монда инде или кичкенә теге Арканзас иләрендә ташлар белән башларын кыскартасың, җуанлыгын килисең. Хәзер алмазный надфилләрдә бар. Вот, полирфайл дигән игәү шикелле вак тишле игәүләр бар. Шуның өчен хәзерге вакытта просто иренмичә эзләргә генә кирәк, табып була. Мондый ни белән эшләргә коралны дип әйтәм инде. Менә күрәсез, матур гына итеп тыгасың. Вот. Билгеле нигә китереп кысып, урнаштырып та куясың. Менә без күрсәткән арада безнең сверло төште бу нидән. Әле сверлоны төшү бер хәл. Менә кирәк булса втулканы менә моннан бушатабыз, кирәк булса бу втулканы алырга була. Бу втулканы алып, менә күрәсезме, бу втулканы алып, икенче втулканы куярга була булсын. Бу втулканы билгеле бер размерга чыгарып та куярга була, не обязательно бу станокка терәргә, менә булайрак чыгарырга да була. Аннан соң беркетеп куясың. Беркеткәч инде билгеле менә сверлоны тыгып, матур гына эшләп була. Күрәсезме? Киреп утырды сверло үз урынына. Вот. Менә сверло торча итеп тора. Втулкада билгеле бер размерга чыгарыла, кертелә, аннан соң беркетелеп куела. Менә шундый эшләр. Тагын бер нәрсәне, тагын бер кат аңлатып китмәкче булам. Ни өчен монда вот таш куелды? Монда ни өчен менә бу рубин таш куелды? Бу инде минем үзем генә уйлап чыгарган ачыш дип әйтсәм бәләкәй генә ачыш дип әйтергә дә була. Обычно втулкаларны ясыйлар стальдан. Ул втулкалар әйләнеп, монда бит инде оборотлар күп була. Кичкенә генә тишек булса да, ул биение, әз генә биение булганда да, без тишкәндә күчәрне, маятникның күчәрен, менә карыйсызмы, маятник күчәре аның нинди диаметрда, менә күрегез әле. Аны тишәр өчен
бик каты төгәллек кирәк. Менә бу маятникның тишәрешен башын уже надфил белән тигезләп куйганмын. Менә күрәсезме? Вот. Күренә дип уйлыйм инде мин үземчә, потому что сезгә күрсәтәм, шул ук вакытта съемкада алып барам, сөйлим дә. Шуның өчен шул менә күрәсезме, ул диаметр бик кечкенә. Күчәрнең диаметры. Шуның өчен менә тагын аерым күрсәтәм. Шушы втулканы башта матур гына итеп ташит итеп, кырып эшлисең дә, аннан соң инде